Хәерле көн, хөрмәтле әңгәмәдәш, хөрмәтле җитәкчеләр, чыгышта катнашучылар. Безнең инде вирус район буенча йөреп үзенең эшен дәвам итә, шуңа карап без үзебезнең эшебезне шул рәвештә дәвам итәбез. Ел башыннан кимемәде безнең, әлбәттә. Безнең ОРВИ 51% ОРВИ теркәлде менә 22-сенә, беренче январьдан алып. 2% пневмония теркәлде, шулай итеп 253 кеше без кабул иттек. Шуның эченнән безнең, значит, 35 кешебезнең госпитальләргә җибәрдек для алга таба дәваланырга, бу бөтен авыручының 34 процентын тәшкил итә. Бөтен пандемия башланганнан соң алсак, 3640 кеше безнең медицина күзәтү астына алынды, бу инде безнең где-то районның 12 процентын тәшкил итә. 2780 анализ алынды, вот бүгенге көндә 43-е шуның эштә, 2744-е әзер. Көндәлек без кабул итүне карасак, безнең менә унсигезендә 24 кеше булса, менә соңгы ике көндә кешеләр әзрәк булды. Карарбыз бу динамиканы, ун кеше, егерме бере, биш кеше, безнең 22-се кабул итте. Ну, атналык динамика шул рәвештә дәвам итә. Менә карасак, бер ай эчендә барыбер без шул сиксәннән 100 кешегә кадәр кабул итәбез ОРВИ һәм пневмония белән. Пока әле шушы менә плата дип әйтсәң, шушы плата итте. Вот, шуның эченнән 42-се соңгы атнада булды ОРВИ, ОРВИ, 38-е пневмония, үпкә ялкынсынуы белән теркәлде һәм дәвалана, дәвалана башладылар. Итого инде атнага, бер атнага менә бүгенге көнне алсак, 87 кеше безнең авырдылар, 49% кеше диагнозлары белән сняться ителде, алар инде дәваланып беттеләр дип әйтергә, 10 кеше безнең шушы госпитальләргә озатылды. Для дальнейшего лечения. Бик яхшы программа кереп китте, әлбәттә, ноябрь ахырыннан шушы авыручыларга без льготлы лекарстволар, льготлы рецепт язып, лекарстволар белән тәэмин итә башладык. Вот, 324 кешене без тәэмин иттек. Шушы программа керүдән соң, шуның инде 83 ел башыннан 83 кешене тәэмин иттек. Безнең 706 рецепт язылды һәм 1392 упаковка лекарства шушы авыруларга барып җитте. Форсаттан файдаланып китәсем килә волонтерларга зур рәхмәтемне. Волонтерлар инде ул безнең в шул шул хәтле мәктәпләр дип әйтергә кирәк. Яшьләр, бик зур рәхмәт, бик зур ярдәм күрсәтәләр безгә. Шулай ук фельдшерлар безнең шушы лекарстволарны авыруларга барып җиткерәләр дип әйтергә кирәк. Узган елга йомгак ясаганда, безнең менә әгәр дә 2019 нчы ел белән чагыштырсак, 29 кеше пневмония чиреннән үлү очрагы теркәлде, ә унтугызынчы елда булган дүрт кеше. Менә рост безнең 25 плюс 25 кеше. То есть безнең үлем очрагы җиде тапкыр артты пневмониядән, шушы вирусный пневмония аркасында. То есть бу инде икенче төрле пневмония, икенче төрле клиника белән үтә. Һәм пневмония заболеваемость бер бер ярым тапкыр артты, ОРВИ ике ярым тапкыр артты. Ә ни, гомуми үлем 364 кә артты безнең. Юк. Бу 364 заболеваемость ул. Ә үлем безнең. Заболеваемость. Үлем 25 кә бу пневмония. Ялган санамадым мин. Ә общий экспертностьны бир. Мин Общий экспертностьны мин куймадым монда. Иртәгә понедельникка әзер булыр. 521 кеше үлде, 521 кеше дип торабыз әле пока. Ну, понедельник менә Минздрав бирәчәк итоговый цифрны коллегиядә. Шуннан чыгып безгә хәбәр. Где-то пока безнең саннарда 284 бала туган дип әйтә алам. Ну, опять же, окончательно. Пневмония белән где-то безнең кырыкка якын булырга тиеш иде. 29-ны бирәсең. Юк, мин хәзер менә икенчесен хәзер күрсәтәм, икенчесен күрсәтегез әле. Икенче, вот, менә шушы. Пандемия башланганнан бирле безнең 50 кеше үлде. 50 кеше. Боларның барсында да башта пневмония теркәлде. Шул исәптән, шуның үпкә һәм сулыш юллары авыруларыннан 31 үлде, 31-е, вот, 62 процент тәшкил итә. Шушында ук пневмония 29 кеше. Йөрәк һәм кан тамырларыннан үлде безнең 12 кеше. Бу чиреген тәшкил итә, дүрт кешенең берсенең 24 процент. Калган авырулардан, калганнары калган авырулардан. Шуңа күрә инде безнең барыбер боларда пневмония теркәлде. 50 кеше үлде, әйме? 50 кеше, әйе, 50 кеше. 50 кеше. Шуңа күрә мин к чему подвожу инде, әле безнең авырмаганнар бик күп. Менә әйттем бит инде, ну ярар, 12 процент безгә обращаться иткән, безгә обращаться итмичә дә авырып терелгәннәр бардыр. Ну, алыйк та 20 процент, 80 процент кешеләр авырмаган дип әйтсәк. Шуңа күрә или боларга авырачаклар инде барыбер, шушы вирусны эләктереп, Или вакцина ясатырга кирәк дип саныйбыз инде. Безнең позиция такая, сәламәтлек саклау министрлыгы, безнең илнең, президентның бит инде. Ну, Путинның ишеттегез бит инде, всеобщая вакцинация диде бит. Шуңа күрә безнең унсигезенче январьдан всеобщая вакцинация, иммунизация населения кереп китте. Вакцина кайта башлады. Вот 40% доза бүгенге көндә кайтты. Шуның 85-е ясалды бүгенге көндә, 85. Районышыбызда вакцина ясалды. Вакцина ике этаптан тора. Башта бер өлеше ясый, ярты миллилитр, өч атнадан соң тагын икенче өлеше. Шушы икесен дә ясасак кына инде без шушы кешедә иммунитет барлыкка килә коронавируска. Әле һаман бетмәде безнең вакцина, да? Әле тагын 85 генә, әле 60 процентын гына ясалдык. Мин ясаттым, кызлар диделәр, алай нормально. Монда Давай. Давай, әйдә. утыручылар бар, ясатучылар да шушында утыра, кайсы үзләре килеп ясаттылар. Тем более алайса. Вот, поэтому Әйдәгез. Әйдә. Шуңа күрә без рекомендуем. Или чирләп алырга кирәк, или вакцинация ясатырга кирәк. Ну, чирләп алу төрлечә. Кемдер, может, легкой степени переболел, но кем бик авыр хәлдә ятучылар да бик күп булды. Но это 50 кеше, менә күреп торасыз, да. Кем нинди стадиягә керә, аны алдан әйтеп булмый. Шуңа күрә лучше вакцинация делать. Ясатырга кирәк. Безнең инде вакцинация оештырылган икенче этажда, 2 дә 3 бүлмәсендә специаль безнең кабинет бар. Вот, аңа электронда язып була, электронный запись ачылган бүгенге көндә. Регистратура аша язылырга була, главврачларыгызга керергә була, главврачлар аша да язылырга була. Һәм инде без бу атнада тәэмин иттек бөтен амбулаторияләрдән участковый больницаны холодильниклар белән. Анда выдерживать надо эта вакцина минус 18 тан да ким булмаска тиеш. Градусы холодильниклар булдырылды амбулаторияләрдә. Анда да барып ясатырга була. Анда главврачлары бар безнең. Авылларга менә шунда барып тоже вакцина. Монда килмичә генә анда да вакцинация ясатырга була. Шуңа күрә оештырылган бүгенге көндә, теләк кенә кирәк. Авыл җирлекләре әгәр дөрестән дә сез җыйсагыз, сез барып вакцина ясап кайта аласыз, әйме? Антителарга справкасы кирәкме? А? Антителарга справкасы кирәкме? Юк, кирәк түгел. Бүгенге көндә Минздравның приказы нәтиҗәсендә 2 атна эчендә кеше авырмаска тиеш һәм контактта булмаска тиеш шушы авыручы белән. Антитела, наличие антител не является противопоказанием для вакцинации. Тәэсир итми берәр нәрсә? Юк. Явыш антителасы бар. Юк. Кешеләрне җибәрергә. Единственное, что безнең 85 кешенең бер кешесендә температурный реакция булды. Температура реакция, ул температура бер ике көннән үтте. Калганнарында бер нәрсә булмады. Шуңа күрә чакырабыз, оештырылган, пожалуйста, амбулаториягә обращаться итә аласыз, авыл шунда якыннар, безгә килә аласыз, участковый больницалар кушыда. Вот, поэтому анда вакцина булачак, киләсе атнадан шунда ясый башлаячак. Теләк кенә кирәк. Вот, согласие понятно, анда кул куеп, согласие бирәсең инде, документация тутырасың. Бара 40-45 көн көтәсе була, шулай бит? Шулай, шулай, 2 атнадан соң, значит, өч атнадан соң икенче ясыйсың да, 40, где-то 42 көн считается, формируется иммунитет от вирусной ковидной инфекции. Так, сораулар, сораулар, Айдар Ахматовичка. Ну, бүген әйтелде бит инде, аны бүген ишетеп тордым. Барыбер бернинди теге тынычлану булырга тиеш түгел, ул илә сезгә дә, эчке эшләр бүлегенә дә барыбер. Нинди режим бар, шул режим, масочный режим, берәү дә отменять итмәде. Аның белән без әле алга таба да үзебезнең эшләребезне алып барырга тиешбез. Шуңа күрә бернинди теге йомшарту булырга тиеш түгел.